Кыймак атнасы. Язны каршылауга багышланган тантаналы вакыйга. Республикабызның төрле төбәкләрендә май чабу бәйрәме гөрләде. Biz kıymak aşıyız, bir жырлыйбыз һәм тиздән тегендә карашкы яндырачак, чөнки без Масленицада кыймак бик тәмле. Кәрзин тулы карашкы. Нәрсә өчен кирәк икән соң ул? Чөнки белгәнебезчә, карашкы ул Масленицаның беренче гырыф-гадәте. Һәм инде моны һәрбер кеше игә алып кайтып, идә яндыра ала һәм яндырганда бөтен начар әйбер кит һәм яңа яхшы әйбер кил дигән сүзләрне әйткәч, һәрбер кешенең тормышында, шәхси тормышында барсы да яхшы була ди безгә Ирина апа. Siz şunday матур, sizin иреннәрегез дә кып-кызыл, шундай яулыкларыгыз. Siz нинди булса да коллективме бүгенге чарада нишлисез сез? Бийсезме, җырлыйсызмы? Әйе, без фолк группа Малва җырлыйбыз бүген. Хәзер сценага юнәләбез һәм җырлыйбыз. Сезне шатландырабыз. Ничәнче тапкыр катнашасыз? Бу җирдә Лебяжий озерда икенче тапкыр быел. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар телим. Талла, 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 ике беләгем, нигә талла, нигә яна икән минем йөрәгем. Талла, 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 талла. Безнең настроение шәп, чөнки безнең кулда кыймак бар. Хәзер алай берсә, игә кайткач кыймак белән чәй эчәбез. Монда бөтен кеше рәхәтләнеп күңел ача, шатлана, чөнки бүген күп кеше инде кыш белән сау булаша. Бик зур рәхмәт. Тахир Хәсәнов, Динә Нәҗметдинова, Татарстан яңалыклары.